Hayırlı kеш, эфирде яңалыклар, студияда мен Римма Абзалова. Бүгінгі чыгарылышта. Тарихи yol өткән мәктәптең юбилей елы Русшуган мәктәбе 140 еллыгын билгеләп үтә. Җирлек башлыклары хисап тота, авыл җыеннарыннан безнең репортаж. Мөслимгә мошенниклар һөҗүм итә. Мошенниклардан саклану юлларын журналистлар өйрәтә. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. COVID-19 һәм вируслы пневмония белән авыручылар кимегән кебек иде. Бу көннәрдә вазгыять үзгәрде ди табиблар. Авырулар саны арту күзәтелә. Шунысы бар, хәзер балалар арасында да коронавирус йоктыручылар бар. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Коронавирусның омикрон штаммы Татарстанга да килеп җитте дигән сүзләр йөри. Авыручылар саны көннән-көн арта. Шундый катлаулы чорда инфекция йоктырмас өчен нәрсә эшләргә? Бүгінгі күнде біздің жерлерімізде де республикаларда коронавирусның артуы көріне. Бұны енді омикрон деген вирус білән бәйлиләр, спецификасы омикрон деген вирусның бұл қағыларны так көбірек бәлеке балаларына да қоғала бәлеке балаларына ширләтә. Біздің экспресс-тестлар бар. Экспресс-тестлар бізге müracaat еткен кішілерге ясайбыз. Ораларында положительный коронавируслар тоже көріне. Ширлеушілер саны кемегені, бұл соның атына да қабат ширлеушілер саны арта башлады. Müracaatler көп. Балалар бойынша әйе ауыру саннары көбәйе, но бүгінгі күнде әлі поликлиника этапында. Район үзәк хастаханәсе табиблары әйтүенчә, омикрон билгеләре гадәти суык тидерү, ОРВИ билгеләреннән аерылмый диярлек. Тән температурасы күтәрелә, баш гәүдә авырта. Авыручыларның саны артты. Бигрәк тә яшьләр, балалар арасында бик күп. Әгәр дә инде температура 38-дән артмаса, можно в домашних условиях лечиться итәргә. Парастамол 38-дән артса, температура 38-38,5 булса. Противовирусные препараты. В любом случае, меня это консультация терапевта или педиатра. Вакцинацияга каршы түгел. Үземчә уйлыйм, бу кирәкле программа. Кирәк вакцинация, чөнки һаман сайын чир күбәя. Без дигә юкул, илек тумыштан козылыр иде прививкалар. Без хәзер улы кеше безгә юк бит инде ул иммунитет шушыңа каршы. Илдәге пандемия чигенергә уйламый әлегә. Коронавирус диагнозы куелган райондашларыбыз саны күпмедер кимесә дә, үпкә ялкынсынуы белән авыручылар арта бара. Бүгенге көндә безнең 50 кешедә пневмония табылды. Алар барысы да федераль регистрга зарегистрация ителә. 6 кешегә ковид положительный куелды, 2 кеше ковидтан үлде, 6 кеше бүтән учреждениеларга озатылды. Хатыс экспресс-тест ясала, күнгә бер 10-12 кешедә тест положительный чыгарды. 2 ел буе сынакларын биреп, телевизор, интернет-тарша күренеп тора. Барысында ширлей. Күп мені сақмансанда прививка керек деп санайм. Соңа енді бірінші тапқыр өзімнің ауыр жер болысына қарамастан, врачлар қайбірлері ярай, қайбірлері ярамайды. Енді Uyladım da alda karışları kite Allah bir sana kadar kirip girişte zata oynadım. Kirek doğanlarla eşkisi var iten. Үй аптечкасында суык тидергәндә, ОРВИ йоктырганда кулланыла торган дарулар булсындай табиблар. Социаль челтәрләр омикрон штаммына балалар аеруча бирешүчән дип белдерә. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Советлар Союзы героя Петр Днепров исемендәге Русшуган гомуми белем бирү мәктәбе эшли башлауга 140 ел тулды. Русшуганда беренче Ширкәү приход мәктәбенә 1882 елда нигез салына. 1912 елда мәктәп бинасы төзелә һәм 4 сыйныфлы земский мәктәп ачыла. 1936 елдан ул урта мәктәп статусын ала. Тарихи юл үткән мәктәп юбилейын зурлап билгеләп үтте. Мәктәп юбилейына килгән кунакларны иң элек укучылар сәламләде. Юбилейга мәктәпне төрле елларда тәмамлаган егет-кызлар да кайткан иде. Алар арасында фән кандидатлары, табиблар, укытучылар бар. Все, что я сейчас имею на сегодняшний день, это все, конечно, идет от моей школы. Я закончила школу в 2006 году. Мой первый учитель Санникова
Наталья Романовна, а выпустила меня Кудряшова Гузель Мансуровна. Я очень люблю свою школу, очень благодарю всех учителей за их труд, за их понимание. Школа, конечно, сейчас очень отличается от той, что была. Здесь ремонты были проведены, ну и очень много сейчас сделано по плане кабинетных работ. Это понятно, это веяние времени. И благодарен коллективу школы и особенно директору за создание таких объемных, всеохватывающих музеев. Это просто молодец, конечно, Фирдәүс Кожемединович. Символик торттагы шәмнәрнең күпчелеген мәктәпне төрле елларда тәмамлаган чыгарлык сыйныф укучылары кабызды. Алар мәктәп коллективына рәхмәтләрен дә җиткерде. Учитель начальных классов Вера Сергеевна Устерякова научил нас всему. То, что нам пригодилось в дальнейшей жизни. Ну а наши лучшие учителя нашей русско-шуганской средней школы, такие как Вера Максимовна, такие как Роза Шафиковна, Шамиль Рамазанович, всех, наверное, не перечислить, да и, наверное, не нужно перечислять. Все они нам дали такие знания, за которые мне никогда не приходилось краснеть. Я работаю уже 32-й год. За время работы школы изменилось очень много. Пришел в школу в 90-м году. Отопление было старенькое, стены обшорканные, все тут, крыша протекала, туалет на улице, удобства все. Сейчас, благодаря и поддержке государства, района, школа у нас обновилась, работает просто хорошо, замечательно. Фирдәүс Фәрхетдинов директор булып эшли башлаган беренче елларыннан ук мәктәпне танытасы килүен билгеләп үтте. Волейболны үстерү, яшелчәчелек белән шөгыльләнү, мәктәпнең сайтын булдыру барысы да шул максаттан эшләнә. Соңгы елларда Рус-Шуган мәктәбе туган як тарихын өйрәнү юнәлешендә эшли. Территориясендә 3 музей эшләүче мәктәп Татарстанда гына түгел, Россиядә дә юктыр, ди Фирдәүс Фәрхетдинов. Мәктәп директоры авылның мәгариф тарихы музее проектын тормышка ашыруда ярдәм итүчеләргә рәхмәт хатларын да тапшырды. Бұл проект мәгариф тарихы музея ауылына президент фонды конкурсында жеңу яулады. Һәм біз бұл музейны барлыққа кетіре башладық. Һәм оның бір өліші болып, бұл мәктәпнің 140 еллык юбилейін уздыруда бар еді. Чөнки 2022 елда біздің мәктәпкә чынлап да 140 яш толды. Сегодня у нас исполняется 140 лет нашей школе, юбилей. Я принимаю участие экскурсоводом, играю на синтезаторе. Тут общения много. Сама школа мне нравится. Спортом здесь занимаюсь уже сколько лет. Ну, в общем, все здесь мне нравится. Это самая лучшая школа. Район җитәкчелеге тарафыннан да бүләкләр әзерләнгән иде. Яшь буынга белем һәм тәрбия бирүдә озак еллар фидакарь хезмәтләре өчен эш укытучы район башлыгының мактау грамоталары, 2 хезмәткәр рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Мәктәп коллективы район мәгариф идарәсенең җирлек башлыгының да котлауларын кабул итте. Юбилей тантанасы Рус-Шуган авылы һәм район үзешчәннәре әзерләгән концерт номерлары белән үрелеп барды. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Авыл җирлекләрендә җыеннар бара, җирлек башлыклары узган ел башкарылган эшләре буенча хисап тота. Халык үзен борчаган мәсьәләләрне күтәрә. Әмәкәй, Карамалы авыл җирлекләрендә узган җыеннардан коллегаларыбыз репортажы. Ике авылны берләштергән Әмәкәй авыл җирлегендә халык җыены тыныч үтте. Җыелышка килгән халык мәсьәләләрен тавыш күтәрми генә уртага салып сөйләште, башкарасы эшләрне барлады. Юллар белән интегрәдри. Хәзер бик әйбәт, bütün урамларда җыел урамыз Әмәкәйдә. Bütün üstünde solay çista, çistar tarla, yazın kızın yollar evet. Soğulan programlar bağlıydı, asıl ilk başta halit ile. Әлмәт авылында су ишәрлек түгел ди авыл халкы. Суны Ярчаллыга тикшертергә дә җибәргәннәр. Тикшерү нәтиҗәләре су составында тимернең нормадан бик күпкә артык булуын күрсәткән. Әмәкәйдә үзара салымны 1000 сумнан, Әлмәт авылында 4800 сумнан җыярга дип карар кылганнар. Жоллар систабылыптыр һәр вакытта менә аның тракторысына 1000 рәхмәт дип тирәлгән. Шундый рәхмәтле. Иртән торып чыксак, чип-чиста урам кайлар әйбәт. Әле Jallık bana tabi ediyor, eyvet.
Yurtlarыбызды, суларыбыз кірген ауылға деген мың рахмат аларга. Иске Корамалы авыл җирлегендә үзара салымны быел 1200 сумнан җыярга карар иткәннәр. Бу акчага авылларда урамутларын ремонтлау, яктырткычлар алу, шишмәләр һәм кыюларны төзекләндерү, мәктәпкә баручы юлны киңәйтү, парковка ясау күздә тотыла. Җирлегебездә bütün mümkünlüklerde onaylı, sularımız var, yollarımız eybet, yerlerimizde olsa bik tırışıp işlemese anda mümkünlükler de olmasıydı, bik eybet tırışıp avul halkı için bik katı tırışıp işleyler. Ziyaret mahatli de bik şista matur düzük idi. Biz buna şu ziyaretka indi yurt salırga bulduk. Bu yıl anı biz polностью tışkı yağından işlep bitirdik. Халык Яңа Корамалы клубының кіру өлешен яңарту Иске Корамалы, Күбәк, Яңа Корамалы авылларында юлларны төзекләндерергә дә тәкъдим итте. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Дүшәмбе көнне Мәлләтамак һәм Түбән Табын авыл җирлекләрендә дә җыеннар үтте. Җыеннарда район җитәкчелеге катнашты. Түбән Табын авыл җирлегендә 824 кеше гомер кичерә. Халык яшәү көнкүрешеннән канәгать, проблемалар үзара салым хисабына хәл ителә. Узган ел Түбән Табында зират кыймасын яңартканнар, тегенмәнлектә шишмә ясалган. Тугашта су скважинасы, янгын гидрант эшләнгән. Тугаш зиратында яңа кыймалы иткәннәр. Югары Табында зират йорты салганнар. Су белән тәэмин итү юнәлешендә дә беренче адымнар ясалган. Авылда туып үсеп шәһәргә киткән кеше менә кайттым да. Җыелыш була дигәч килдем. Авылның нинди проблемалары бар икән? Нәрсәләр решать итәрләр микән, нәрсәләр кабул итәрләр дип килдем бүген. Миңа җыелыш бик ошады. Менә су мәсьәләсен күтәрделәр инде бик әйбәт. Менә әнкәемнең суы юк, апамның су ташыбыз. Канистралап, менә шул проблеманы күтәрделәр инде. Мин бик шатландым. Сүздә юк борчыган әйбер безнең иң беренче Югары Табынны авылын сулы итү. Беренчесе. Икенче проблема безнең Түбән Табын авылында клуб салу дом культуры дип аталмаячак инде ул. Җинак кына бер клуб салу проблемасы бар. Икенче проблема безнең Тугаш авылының урамы, вакытып урамы бик нык бузылды инде, бузылды. Асфальт, элекке асфальт юлы, шуңа күрә дә гравий белән дә төтеп булмый, беренчектә төтеп булмый. Мәлләтамак авыл җирлегендә су белән тәэмин итү канәгатьләнерлек ди җирлек башлыгы. Мәлләтамакта яңа су линиялары да эшләнгән. Үзара салым хисабына кооператив урамын сулы иткәннәр. Зиратларны карап тоту, урамнарны яктырту, чүплекләрне юк итүдә дә үзара салым ярдәмгә килгән. Юллар торышына бәйле проблемалар юк. Мәлләтамак авыл җирлегендә дә Түбән Табындагы кебек 2 фермер эшли. Җирлек халкы актив һәм тормыш көнкүрешеннән канәгать. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Мошенниклар Мөслимгә һөҗүм итә. Бер артлы берничә райондашыбыз алдарлар кармагына эләккән. Саклану юлы бер таныш булмаган телефон шалтыратуларына җавап бирмәскә, шикле сайтларга кирмәскә кирәк. Шул хакта алдагы сюжетта. Мин инде менә көтмәгәндә мошенникларның корбаны булдым. Үз кулым белән аларга банктан 300 мең акча алып бирдем. Хәзер инде менә ничә еллар түлисе була миңа. Соңгы араларда мошенниклар райондашларыбызны штурмга тута башлады. Ел башынан 4 кеше аларның корбаны булды. Шуның өчесенә кәрәзе телефоннан шалтыратып, алдарлар үзләрен банк хезмәткәрләре итеп таныштыра. Кешеләргә шалтыратып әйтәләр, тошталарга кредит оформлять итмәкче булар мошенниклар. Шуңа шуларны тотыр өчен сез безне таңларга тиеш, без әйткән белән эшләргә тиеш. Шуның нәтиҗәсендә кешеләрнең акчаларын урыйлар, банк счетларыннан илендә кешеләргә мәҗбүри кредит алдырып, төрле банклардан онлайн кредит алдырып, үзләренең счетларына күчәттерәләр инде. Мошенникларга булды, кредит буенча булды. Трансбанктан кредит алган идем. Яңадан минем исемгә түләп бетергәч, яңадан кредит оформлять иттеләр. Аннан соң мин моны түләмичә йөргән идем. Яңадан түләргә туры килде. Шериф судебный пристав аркылы түләдем дә, хәзер дә шалтыратып әйтәләр, сезнең кредит дип. Мин кредит юк дим, алмадым дим. Мошенниклар үзәк банклардан мәгълүмат алалар. Утечка информация дигән зур шиктә бар. Башкача кешенең исем-фамилиясын, атасының исемен каян белерләр иде. Кешеләргә хәтта Мөслим район ичке эшләр бүлегеннән дип тә шалтыратырга мөмкиннәр. Алданмагыз. Район ичке эшләр бүлеге хезмәткәрләре бер кайчан да кешенең карта номерларын сорамый. Я сейчас уже незнакомые номера не беру. Какие нужны есть номера,
такие вот беру. Они знакомые, нет. А это и звонили, и кредиты предлагали, и карты. Күрсесе шотартар инде мошенниклар Москва номерларынан, например, 495, 499 башлаган московский номерларны кулланалар инде. Аларның табы бик авыр. Күбесе чит илдән шотарта булып чыга инде. Табы аны җинаятьләр бик сирәк ачыла. Мошенниклар безнең районда күбәйде. Информациялар, дезинформациялар күп тараталар. Телефон белмәгән телефон номерларыгызны алмагыз. Үзегезнең номерларыгызны, карта номерларыгыз, банкомат номерларыгызны, информациягызны таратмагыз. Шуның белән үзегез саклап каласыз. Жеңіл акчалар эзләп, озын берлек артыннан куып, булганнан кулак какмагыз. Мошенниклардан алданып кредитлар алып, әҗәткә батып яшәргә ашыкмагыз. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Дәвам итәбез. Мөслим авылында яшәүче тыл ветераны Мөсәвәрә Шаймардановага 90 яшь. Мөсәвәрә апа безнең хезмәттәшебез. 35 ел типографиядә хезмәт куйган ул. Колхозда эшләгән еллары белән юбилярның гомуми эш стажы 43 елны тәшкил итә. Мөсәвәрә апаның бала чагы сугыш елларына туры килә. 9 яшьтән хезмәт юлын башлый ул. Әтисен карт һәм күзләре начар күрү сәбәпле сугышка алмыйлар. Әни иртәнге эштән уракка китә иде ди ул. Кышытканны бит торганча әти җыеп жуып, турап, пешереп, жұмарлықлап қоя. Менә балалар бишер жұмарлық, қышытқанны жұмарлап қоя. Ол вақытта сиыр бар әлі біздің барығы сиыр. Шуңа шул қышытқанны салып, сүт салып, оңа салырға қойшағында бұладыр, қойшағында жоқ оны. Шушайтырып ошадық біз. Әти әлі колхозда бик нақышлады. Илегінде иледі, тегірменінде тартты. Менә нишекте ашарға болсын деп жүрден дөлмескен қорт болса да көзі тән нашар көрәдір. Шундай заманларда яшәдік. 53 елда мұнда келдім мен. Шушында келгеш 52 еллардан ипекірі башладым. Газета басырға ул Минзәлә типографиясында өйрәнә. Берничә ай эчендә газета басучы һөнәрен үзләштерә. Аннан Мөслимгә кайта. Газета ул чорда 6300 данә тираж белән чыга. Шуның өстенә 2000 данә рус газетасында басасы була. Газетаның исеме Күмәк хуҗалык. Теге нидән колхозда шудан соң. Шуннан соң хәзер бастым. Машинаны икәби әйләндерәләр төне буе. Мин шуларны басып, аннан плоскопечатный кайтты 2нче елны. Плоскопечатный белгеле өйрәнеп кайткан бит инде. Эшләдем. Әйбәт эшләдем. Мөсәвәрә апа типографиядә эшләгән елларын яратып искә ала. Хезмәте җиңелләрдән булмаса да күңелле һәм рәхәт иде ди. Газета басып арыгач идәндәге кәгазь кисәкләре дә түшәк булып күренә башлый иде ди ул елмаеп. Райком өчен открыткалар, бюллетеннарны да аз басмый Мөсәвәрә апа. Үзенә йөкләнгән һәр эштән намус белән җиренә җиткереп төгәл башкара. Күбрәк эшләгән сайын хезмәт хакы да арта дигәч, заказлар да эшли башлый. Көндез заказ басам. Райком заказы минем кулдагына, миңа гына бирәләр. Әйбәт эшлисең, 2 печатник булды хәзер, 2 машина кайтты инде, 2 машина. Гел шушайтып көне буе заказ басам, төне буе 6000 безнең ул вакытта тираж апайым. 6300 дие. Оның өстенә 2000 рус газетасы бар иде. Шуларны басып бетереп, иртәнге 6-га шул газета җитешмәсә, уже безне райкомга чакыралар. Ни өчен кем гаебе белә калган? Ул вакытта Искәндәров абый райкомның беренче секретаре. Тормыш иптәше Рифкат абый белән Мөсәвәрә апа 3 бала үстерәләр. Балаларын бик акыллы, тәртипле булды ди ул. Дини йолаларны да башкара Мөсәвәрә апа. Жур телле, туры сүзле, ага би ул. 5 вакыт намазын калдырмый, 1 минут вакытында бушка уздырмый. Дөнья яңалыкларыннан хәбәрдар булып яши. Ул газетаны сәгать 7-дә дә сәгать 3-тән соңна басадыр. Ни өчен дисәң, Казаннан бер хәбәр килә, оперативный бит. 1-4 битләрне мин бастым инде, урта битләрне. 2нче кеше басты. Шушылай иттереп, безнең устыруга эш ул вакытта. 90-га җитсә дә тик тормый тормыш девизы. Хәрәкәттә бәрәкәт. Җәен яшелчә, җиләк җимеш үстерә, кышын тәрәзә төпләре гөлләргә күмелеп утыра Мөсәвәрә апаның. Сәламәт булып, озын-узак еллар якыннарыгызны сөендереп яшәргә язсын сезгә Мөсәвәрә апа. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.
Балықшыларына азарт ертті. Қияшлы Қиял зонасында алтын балық фестивалі өтті. Бұйыл бәйге 5-ші мәртебе ұйыштырылды. Бәйгеде ұлысы кішісі күбірек балық тұту бойынша күш сынашты. Орыннан Лилия Шеймева репортажы. Боз астынан балық тұтырға үйратушылар үшін күнеде матур болды. Yorışa балық тұтушылар арасында тәжірибелі балықшылар да, үйреншіклер де бар еді. Ештелік еремейді балыққа. Қыш күні үйректі рәқат күн мотор. Сапқада үйде ятқаншы диванда. Қадырыншы айылында, бірінші, екінші орындан алдым, үшінші айылында қадыр. Былтыр 2 орын алдым, бірінші, екіншіні. Бәлек шаттан бәрін жүреді балыққа, біздің енді баба үйретті балықтарға, өзі бән үйреттіп. Қамында фестиваль әкіргенден көңілі фестиваль өткәрелер. Малсы егітлерге, спонсорларға. Жейкеде қошкеде мен бір елді қалдырған жоқ, қайыр еліні қатнашам бұл фестивальда. Біздің енді бұл Алтын балық фестивалі бұл еліні юбилейінде 5-ші ел подряд ұздырыла. Ел сайын біздің балықшылар көбейіп тұра. Бүгінгі күнімде келген шәһәрлер ол Шаллы, Әлмәт, Сарманнан келділер, Олтаныштан бір ғайла келді. Қатын қызларда көбейіп бара. Yorışta қатнашушылар саны елдан ел орта бара. Фестивальға бұйылда Көшітері район балықшылары тілеп қошылды. Фестиваль мұнда мүслімде ілікті білейім бұғалағанын. Мына бұйыл бірінші топыр келерге болдық. Интернет шілтерінен білдік енді, қазір сол интернет шілтері бетін таратайынды бізге, бүтін информацияны. Бұл қатнашу енді, бейрем үйту, жеңсек, ішудай бәт енді. Соқ қауада өзі бір рәқат, қар ел сайын қатнашыға тұршабыз. Сол өзімнің 2 олым бар, соның олысы өзім білен балыққа еріп үргәлі енді. Сол өзі бір рәқат, өзі бір сәлемәтлік. Қышқындарында үйде етқаншы соққала үйруің әйбәтірәгінде. Мен нық балық тұтырға яратам. Әти білен күн сайын үйрейбіз. Біз нық көп балық тұтабыз. Меңа нық көп балық әлеге. Мен нық яратам. Менің хоббимі. Тұтқан балыққа сейіні бұтыратырғаш белгіленген yorış вақыты да сезілмей өтіп кетті. Зәйтүн апа мен Хажева бәйгеге туғаны Альберт абайның қол ішлерінде бөлек етіп алып келген еді. Мен ықбайында өскен қыз, ғұмыр бойы білеке шақтайынды балық тұтып өстік. Қызығы бізге кіркелер, тұзлап, шуны қыздырып, ашидырық. Шул шақларыны еске түшіріп, міне бүгін келдік әлі. Бик көңілі күн, балалар да келген. Міне менің абайым Қазанда яшай, Мүслим талыннан әр бір қатнашушыға мотор әйбірлер өріп жіберді. Балықшылар көйін біздің елдан ел артып барағына. Профессионал тұтушы балықшылар да келе. Малай яңан тұта башлаған балықшылар да бар. Yorışta birinchi o'rinni ham eng zo'r baliq tutushi nominatsiyasida jenguni eski o'rashdan Elfes Sadretdinov oldi. Müslim gimnaziyasining 5-sinfida o'quvchi 12 yoshli Bulat Badretdinov 2-o'rinni yo'lladi, ham eng kichkina baliq nominatsiyasida oldingilikni bermadi. 3-o'rinni Rafis Nurg'aliyev oldi. Beygining eng tez birovlovchisi Foil G'izitdinov. Tilagan har kishi qo'ynar shay ham o'shaqda pishgan uxa bilan siylana oldi. Liliya Shaymiyeva, Dinar Minhajev, Müslim televideniyasi. Бүгінгі шулар, мен Рим Мавзалова сіздің білен сау болашам, исән емен болағыз.
Biz хатын-кыз, нечкә күңел белән яшибездер бар сынада суқыр ышанып. Бу катлаулы авыр тормышларда һәр вакытта җирдә ям табып. Biz хатын-кыз, кайчак усал кырыз шулай өйрәтә шул замана. Ничек булса шулай кабул итеп тырышабыз яшәү өчен без дә дөньяда. Biz хатын-кыз, артык сабыр, түзем булалабыз кирәк чакларда. Дөрес кенә яшибез дип әйтмим, була торганнардыр хатада. Biz хатын-кыз, нәфис гүзәл затлар, табигатьтән нечкә күңелле. Колак белән ишетеп яратабыз назлы, матур, иркә сүзләрне. Biz хатын-кыз, бераз сәер бездә холыксыз да кайчак булабыз. Тик аңлагыз, көчле иңнәр безгә кирәклеген һәрчак тоябыз. Biz хатын-кыз, иң мөһиме ана, яшәү, гомер биргән балага. Зур ихтирам, хөрмәт белән кара, олы исем йөрткән анага. Biz хатын-кыз, Алла безне кәкре кабыргадан яраткан. Онытмагыз, артык турайтам дип үкенерсез, ялгыш сындырсаң. Biz хатын-кыз, көчле, көчсез, чибәр, сөйкемле, үзебезчә аңлый ала торган, акылыбыз да җиткән шикелле. Яратыгыз безне чын күңелдән, йөрәкләргә яра салмагыз. Сезнең яратуны аңлый алсак, biz бәхетсез җирдә булмабыз.